Рәсия апа, менә үзгәртәсе булса, кайсы якларын үзгәртер идегез тормышыгызның? Һөнәремне үзгәртер идем, иң беренче. Әткәй-әнкәйнең сүзенә каршы килмичә укырга кирдем бит инде мин. Журналистика факультетын укып бетергәннән соң да әле миңа үземнең юлымны, шул сәхнә юлын сайларга бар иде мөмкинлек. Китәргә иде миңа театр училищесына, бәлки югарырак, культура институтына кергәндә мөмкин булыр иде. Һәм артист булырга иде. Җырлый торган драма артисткасы булыр идем мин, менә дигән. Мин бик менә шуңа үкенәм. Чөнки декламация дигән әйбер безнең дәвалидән килә. Әткәйнең әнисе бит шигырьләр яза иде. Шундый матур итеп укый иде, менә шуннан кергән инде ул гадәткә кереп, Альпинис радиосын кочаклап утырып, спектакльләр тыңлыйдыр ул. Радиодан ул хатта бит инде телевизорлар юк әле без кичкенә вакытта. Һәм бик мин хыялланып үстем менә шул артистка буларга. Бүгенге көндә иң үзгәртәсе килгән әйбер шул. Һәм теләк һәрбер кыз бала тормышка чыгып. Яратамы ул, яратмыймы ул? Ул әни булырга тиеш. Ул үз баласын алып кайтырга тиеш. Мин үземнең бер туганыма шундый сорау бирдем. Син аны яратмыйча гына чыктың бит инде кияүгә. Ничек син аның балаларын яратасың дим. Аның баласы бит үзеңнеке була икән, Рәсимә диде. Менә шул. Рәсия апа, җырлар инде сез артист булсам, сез хәзер дә җырлыйсыз. Сез хәзер дә матур итеп сәхнәләрне тутырып, тулы салларга җырлаганыгызны күргәнем бар минем. Безгә дә бәлкем бер куплет җырлап киттегез микән? Монда райондагы Өмет ансамблене, фольклор ансамбле бар бит инде, фольклор ансамбле, шунда йөрибез бит инде җырлыйбыз. Фердания хакыны җитәкле инде аны безнең җырлыйбыз. Әйдә сезгә дә бер җырлап күрсәтәм. Әйдәгез әле. Әле менә бик матур җыр өйрәнеп кенә җырыйм мин аны, күңелемә бик якын ул минем. Җырлап карыйм, менә ничек килеп чыгар. Без тыңлыйбыз. Керәм әле төшләреңә, рөхсәт итерсең микән, таң җилләре булып исәм, ач тәрәзәңне иретәм, таң җилләре булып исәм, ач тәрәзәңне иретәм. Бик матур җыр. Аны өйрәнеп бетерсәгез, сәхнәгә чыксагыз, сезне кабат-кабат чакырачаклар сәхнәгә. Мин шулай дип ышанам. Чыгарга язсын инде сәхнәгә чыгарга рөхсәт бирсеннәр, әлегә юк бит ул рөхсәт безнең. Рәсия апа, сез менә әйтеп үткәнемчә, дөньяны күргән кеше инде. У кешеләр белән аралашкан кешесез. Җир йөзендә кемнәр күбрәк? Начар кешеләрме, әллә яхшы күңелле кешеләрме? Әгәр дә яхшы кешеләр күбрәк булмаса, бу җир йөзе инде күптән бер якка караган булыр. Әлбәттә, яхшы кешеләр күбрәк. Минем үземә дә үз юлымда яхшы кешеләр бик күп очрады. Шушы Пермь шәһәрендә яшәгәндә дә, район газетасына кайтып эшли башлагач та, халыкны эш белән тәэмин итү үзәгендә эшли башлагач та, мин бары тик яхшы кешеләр белән генә аралаштым. Рәсия апа, бүгенге көндә иң борчыган мәсьәлә нәрсә ул? Сезнең карашка. Иң борчыган бүгенге көндә ул мине генә түгел, бик күпләрне борчый торгандыр. Ул минем татар телемнең язмышы. Нинди хәлдә ул бүген минем татар телем? Саклап кала алабызмы без аны бүген? Шуны саклап калсак иде. Шуны безнең балаларыбыз, оныкларыбыз яратып үссәләр иде. Һәрбер бала үзенең әнисенә мама дип түгел, әни дип эндәшсәе. Һәрбер туган бала үзенең әнисенә нинди милләтенә булуына карап менә, шул телдә әтием дип, әбием дип дәшсә иде. Менә мин сезгә бер шигырь укып китәм әле үземнең. Шушлай ял иткәндә бер кызык хәлгә юлыктым. Бер ханым Рамазан, сынок дип кычкыра инде. Мин әйтәм, белмим мин Рамазан шундый матур исем иде, мин әйтәм, безнең мөселман исеме бит инде бу дим. Белмим мин улың татарча, белми шул апа ди. Син мин әйтәм, үзең кайда яшисең соң? Мин үзем татар теле әдәбият укытучысы ди.
Жығылдым мен bu cevapka. Менә уйлап карайсың, татар теле һәм әдәбият укытучысының улы татарча белми. Йөгереп йөри нәни малай, исеме зур Рамазан. Үсеп җитәр егет булып, көчле булып бер заман. Урысча гына сөйләшә. Мама дигән исенә, ана телен белми бала. Папа дигән исенә, исем биргән, тел бирмәгән. Анасы фәрвайсыз. Телсез күккә битсез. Милләтем балалары. Улым татарча белми дип, урысча сукалыйсыз. Затлы урыс телен нигә ватасыз, суккалыйсыз. Ул бит Пушкин теле. Ватмагыз, җимермәгез. Үз телебезне кимсетеп, аңа тел тидермәгез. Биек Тукай, Такташ теле башка телдән киммени? Рамазан әнисен һаман мамы дип йөрсенмени? Нинди матур әнием дип татарча әйтеп кара. Ана телендә сөйләшсен, аңлашсын һәрбер бала. Улым, кызым дип иркәләп, эндәшсен һәрбер ана. Дочка, внучка дигән чакта әрнеп йөрәгем яна. Гаеп кемдә? Үзебездә. Ана телен чит итү. Бу бит аяк баскан җирдән терәк китү, җир китү. Йөгереп йөри нәни малай. Аты саллы Рамазан. Үсеп җитәр булай булса. Кем булыр ул? Әйтегезче бер заман. Бик мәгънәле матур шигырь күрәсем. Башында уйландыра торган шигырь. Мин уйлыйм, һәрбер бала үз телен белер һәм үз телен саклап калыр өчен аңа тиенсә ярдәм итәр дип. Шулай булсын инде. Ай булса айда мин. Рәсем апа, киләчәккә нинди планнарыгыз бар? Кыскача гына әйтеп киткәндә. Киләчәккә яшәргә, иҗат итәргә, кызымның балаларын үстерергә Алла бирсә, анакларымны тәрбияләшергә, туганнарыма ярдәм итәргә, халкым өчен яшәргә. Шушы районда үтте бит инде минем гомерем. 25 ел район газетасында эшләдем. 15 ел эшләдем менә шушы халкыбыз белән тәэмин итү бүлегендә. Дөньяларның матур булганын, илләрнең тыныч булганын күреп, шатланып иҗат итәргә исәп Алла бирсә. Амин, шулай булсын. Һәрвакытта шулай ачык ясәр, ки күңелле булып калыгыз, Рәсим апа. Иҗат ишмәе саекмасын. Ә без инде дуслар, сезнең белән саубуллашабыз. Бәхеткә төренеп, һәр яңа көнгә сөенеп, бер-берегезнең кадерен белеп яшәргә насыйп булсын сезгә. Киясе очрашу рәхәтле, сау булыгыз.